Иң матур, иң шибәр, гүзәл затларыбыз, хатын-кызлар, сезне чын күңелдән 8 март белән кайнар котлыйбыз. Без сезне яратабыз. Шәшәкле язларда җаным сине очраттым. Шул вакытны бер күрүдә сине яраттым. Аңладым шуны мин хәзер, бу бит мәхәббәт. Тагын бер кат күрешергә тапшы бер сәбәп. Шатлыгымда, сагышымда син, язмышымда, бәхетемдә син. Шатлыгымда, сагышымда син, язмышымда, бәхетемдә син.